Бүтүн республикалар дөнен үрәхтәһ интернетләргәр уоттан сәрәхтәһ болу йыңчәрчитнән намнагы педагогическа колледжка баһарны үрәхтылынна. Тустах специалистлар студионнарга эрдә билләр бәккә соһуччу тревога сигналын билләрделәр. Ычат сәптәһ беремегәр корпустан тахсан ыксаллар бүгегә майгыга белемнәгән төрдөрдө. Тәрәһәңә 212 студион, маны тәңә колледж 99 үлһәтә кытыннылар. Белетән тәхә уоттан сәрәхтәһ болу ыя балаганын 19 күнегәр дире ыдыллыга. 2000 бен хетте хүкүндән таханнар үчен ивет үшү ясынка астадан тиха. Анты бу сылыксын беха булан бүтнен почти хасабе гай булыкта хабы квасе. Окурдык бу беха бидемесичнигинен берден туран болан үрөк тәртиптерин карьера дөнмәндә квасе оңрот.